Хайырлы кеш, Муслим телевидениесінде яңалыклар чыгарылышы бүгін сезне мен Ремилә Сәләмова сәләмлим. Узып бару шатының мөһим вакыйгалары турында кыскача. Татлы тамырга нигез, Намус агрофермасында язгы кыр эшләре бара. Без Тукайлы буын, җирлегебездә Тукай туган көн һәм туган тел көненә багышланган төрле чаралар үтте. Biz үзебезнең телебезне саклап калу чарасы алып барабыз. Аллаһу акбар. Нур өстенә нур өстәле. Кооператив урамында урнашкан мәчеткә ай кую тантанасы узды. Хәзер шушы һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Авыл хуҗалыгы, җир белән бәйле һөнәр ияләренең алсыз-ялсыз эшли торган чаклары, көннәр коры торганда вакытның һәр мизгелен файдаланып калырга ашыгалар. 13500 гектар җире булган җаваплылыгы шикләнгән Намус агрофермасы хезмәтчәннәре дә мөмкинлекне кулдан ычкындырмаска тырыша. Намус агрофермасы кырларында берничә төрле эш бергә башкарыла. Көзге бодай яфрактан тукландырыла, язгы бодай чәчелә. Иртә культуралардан арпа, борчак чәчү төгәлләнгән инде. Бу көннәрдә шикәр чөгендере утырту белән мәшгуль намуслылар. Быел ул 1873 гектарда үстереләчәк. Бүген барлык мәйданның 55%-ында инде эш башкарылган. Шикәр чөгендере кырларында бер агрегат җир эшкәртә, 2 комплекс техника орлыкларны җир куенына урнаштыра. Бүгенге көндә район буенча безнең инде план буенча 59 мең гектар чәчү язгы эшләре планлаштырылган. Шуның инде бүгенге көндә 62% эш башкарылды. Бер төрлерәк килгәндә инде безнең 72%-та бу эшләр төгәлләнде. Көндәг инде һәр көн басуларда 50-гә якын агрегат непосредственно чәчү агрегатлары йөри. Басуларда төрле маркаларда 50-дән артык чәчү агрегатлары йөри. Булардан тыш культиваторлар, чәчкәннән соң җирне тыгызлаучы агрегатлар 100 дәнәдән артык. Атна-10 көндә инде иртә культураларын төгәлләү планы куелган. Безнең инде бүген көндә арпа, борчак, сулы культуралар төгәлләнде. Хәзер язгы бодай, шикәр чөгендере. Тормышы авыл белән бәйле һәркем үсемлекләр чәчкәндә имин, уңдырышлы еллар килсен иде дип тели. Тукайыбыз әйткәнчә, яңгыр да вакытында яуып, җил дә үз вакытында иссен иде. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Җирле үзидарә көне уңайыннан администрацияның актлар залында муниципаль хезмәткәрләрне тәбрикләү тантанасы узды. Намуслы тырыш хезмәте һәм Муслим муниципаль районында җирле үзидарәне үстерүгә керткән зур өлеше өчен авыл җирлекләре башлыклары Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисенең рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Шулай ук Татарстан Республикасы җирле үзидарә органнарының эффективлыгын үстерү, җирле әһәмияттәге проблемаларны чишү һәм күп еллык намуслы хезмәте өчен авыл җирлекләре башкарма комитеты башлыгы урынбасарлары муниципаль бердәмлекләре Совет ассоциациясенең мактау грамотасы белән бүләкләнде. Җирле үзидарә органнарында куйган нәтиҗәле хезмәтләре өчен һәм җирле үзидарә көне уңаеннан муниципаль хезмәткәрләр Муслим муниципаль район башлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнде. Укучыларның мәктәптә уздырыла торган контроль эшләреннән тыш гадәти булмаган диктантлары да җитәрлек. Бөек Ватан сугышына багышланган җиңү диктантын язу традициягә әверелеп килә. Быел әлеге акция 5нче тапкыр үтә. Муслим лицейында 9 май Бөек җиңү бәйрәме алдыннан укучылар җиңү диктанты язды. Бу диктант Бөек Ватан сугышы тарихын өйрәнүгә җәлеп итә. Әлеге акциянең максаты тарих буенча белемнәрне арттыру, яшьләрдә патриотизмны тәрбияләү. Әлеге акция бездә ел сайын үткәрелә. Быел инде ул махсус район үзәгендә урнашкан мәктәпләрнең 11нче сыйныф укучыларына уздырыла. Анда инде мәктәп программасы гына түгел, кинолардан, ниндидер әсәрләрдән сорауларда булырга мөмкин. 27 апрельдә җиңү диктанты акциясында 20 укучы катнашты. 11нче сыйныф укучылары Бөек Ватан сугышы вакыйгалары темасына бәйле сорауларга җавап язды. Тест формасындагы биремнәрне эшләү өчен укучыларга 45 минут вакыт бирелде. Диктант алдыннан узган конференциядә сораулар авыр булачак дип әйттеләр безгә. Шуңа күрә бу чарада мин бик дулкынланам, ләкин һәркем үзенең тарихын белергә тиеш. Без бу диктантка алдан әзерләнә башладык. Укытучылар белән Бөек Ватан сугышына багышланган төрле фильмнар карадык. Уңышлар безгә. Җиңү диктантын онлайн язарга да мөмкинлек бар иде. Андый форматта катнашучыларга сертификат шунда ук чыгарылды. Мәйданчыкта диктант язучылар нәтиҗәләрен diktantpobeda.rf сайтында шәхси кабинеттан белә алачак. Ремилә Сәләмова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.
26 апрель көне Татарстанда туган тел көне һәм бөек татар шагыйре Габдулла Тукайның тууына 137 ел тулу вакыйгасы бәйрәм ителде. Әлеге истәлекле көндә районыбыз халкы да рухи байлыгыбыз булган туган телгә аеруча кадер-хөрмәт күрсәтте. Бөек әдипне зурлады. Туган тел бәйрәменнән Гөлназ Җәлилова репортажы. Габдулла Тукайның иҗаты, аның рухы ел сайын мөслимләрне Тукай скверына җыйды. Быел туган тел көне район мәдәният йортында оештырылды. Биредә иртәнге сәгатьләрдә йөрәкләрдә Тукай эзләре, күңелләрдә Тукай сүзләре исемле зур чара үткәрелде. Тантананы район башлыгы Альберт Хужин ачып җибәрде. Татар теле, татар халкы гомергә ниндидер менә алдынгылардан булды. Хәзердә безнең республикабыз бөтен Рәсәйдә иң көчле республикаларның берсе. Район мәктәпләрендә укучы балалар әзерләгән җыр, бию, нәфис сүз һәм театральләштерелгән күренешләр бөек шагыйребезгә, аның иҗатына мәхәббәт белән сугарылган чыгышлар белән үрелеп барды. Җирлегебездә яшәп иҗат итүче язучылар, шагыйрьләр Тукай сүзенең бүген дә актуаль булуын раслый. Үзебезнең Тукай дисәк тә син башкачарак фикер йөрткәнсең. Татар шигъриятенә өлешеңне бигрәк тә мулдан керткәнсең. Тукай туган тел дигән сүз. Ул безнең әдәбиятыбызның нигезен салган кеше. Шуңа күрә хәзер бу чарага без үзебезнең телебезне саклап калу чарасы алып барабыз. Тукай ул безнең халкыбызны, милләтебезне милләштерүче, иң олы пропагандист. Менә хәзер яшьләр Тукай бабай дип сөйлиләр. Мин Тукайны бабай итеп күз алдына китерә алмыйм. Олы яшьтә булгачлар миңа Тукай да, Муса Җәлил дә, улларым кебек. Апрель айында үткәрелүче чаралар балалар күңелендә эссез калмый. Бәйрәм тантанасы аны тагын да көчәйтте. Туган тел көне алдыннан һәр ел халыкара олимпиада үткәрелә. Менә миңа да анда катнашырга насыйп булды. Мин анда инде 2нче елны катнашам. Анда безне бик хөрмәтлиләр. Һәр елны төрле җирләргә алып баралар, экскурсияларга йөртәләр. Без бик итеп аның шигырьләрен яратабыз, ятлыйбыз. Балалар бакчасына йөргән апаема да өйрәттем аның шигырьләрен. Җырларын да беләбез. Менә инде безнең барлык мәктәпләр шундый акция кушылды. Барлык мәктәпләр калфаклар, түбәтәйләр кию акциясына кушылдык. Балаларның татар, марый һәм рус телләрендә Тукай шигырьләрен сөйләве, үзләре язган шигырьләрне укулары бәйрәмгә үзгә бер ям бирде. Тантана күмәк башкарылган туган тел җыры белән тәмамланды. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим урта мәктәбендә Тукай безнең күңелләрдә Тукай фест атналыгы үтте. Атналык кысаларында Инҗи Мәрҗән калфагы исемле калфак пати оештырылды. Мөслим урта мәктәбендә Лилия Шәймиева булып кайтты. Тукай мәктәбе укучыларының барлык чараларда актив булуы сөендерә. Алар кечкенәдән шагыйрьнең иҗатын яратып үсәләр. Тукай ул һәр баланың күңелендә. Сөекле Тукаебыз дип исемләнгән атналык барышында мәктәптә әйтерсең Тукай рухы яшәгәндер төсле. Тукай фест фестивале атна буена дәвам итәчәк. Бу атна дәвамында инде төрле күңелле чаралар Тукай иҗатына багышланган. Шигырь кичәләре, рәсем конкурслары һәм башка бик күп матур чаралар үтәчәк. Укучы кыз һәм малайлар бу көннәрдә мәктәпкә калфак түбәтәйләрдән йөри. Планлаштырылган чаралар кысаларында моңлы саз шыңнары, Тукай иҗатына сәяхәт исемле театральләштерелгән күренешләр һәм башка бик күп мастер-класслар үткәрелә. Кече яшьтән үк балалар Тукайның шигырьләрен сәнгатьле итеп сөйләп, аның әкиятләрен тыңлап үсәләр. Тормыш юлына аяк басканда да алар Тукай шигырьләрен искә төшерәләр һәм инде оныкларына, үзләренең балаларына тапшыралар. Мин Габдулла Тукайның шигырьләрен, әсәрләрен яратам. Алар Габдулла Тукайның тормышыннан алынган. Габдулла Тукай бик бөек шагыйрь, миңа нык ошый ул. Язучының иң зур мирасы аның шигырь поэмалары. Галимнәр аның мирасын бүген дә өйрәнәләр. Тиңсез хәзинәгә тиң әсәрләрен укыган сайын укыйсы килә. Чөнки һәрбер шигырендә әйтерсең гаҗәеп сер яшеренгән. Мөслим урта мәктәбендә дәресләр атна дәвамында Тукай иҗат иткән шигырьләр белән башлана. Шагыйрьнең туган көне уңаеннан эшләнгән китап күргәзмәсендәге әсәрләр белән укучылар тәнәфестә дә яратып таныша. Шунда ук укучыларның рәсем һәм кул эшләнмәләре, күргәзмәләре дә эшли. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Milli Мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы кысаларында Үзәк китапхана Тукайлы милләт конкурсы үткәрде. Конкурс шартлары буенча авторлар бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукайга багышлап шигырьләр язды. Бәйгедә катнашучылар шигырьләрен видеоязма рәвешендә юллаган. Шигырьләр татар, рус һәм мори телләрендә язылган. Шигырьләрне язучы Фуат Садриев белән шагыйрь Мөҗахит Әхмәтҗанов бәяләде. Финалистлар иҗат җимешләрен туган тел көнендә тамашачыларга тәкъдим итте. Үзәк китапхана белгече Эльвира Мәгалимова сүзе буенча, конкурста районыбызның төрле авылларыннан 30-дан артык кеше катнашты. Тукайлы милләт конкурсының төп максаты шигырь иҗат итүчеләрне барлау. Бәйге нәтиҗәләре буенча финалистлар 1-нче, 2-нче һәм 3-нче дәрәҗә дипломнары белән бүләкләнде. Габдулла Тукай туган көненә багышланган тагын бер шара узды. Күбәләк балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр өчен Тукай безнең күңелләрдә исемле бәйрәм оештырылды. Әлеге чарадан безнең репортаж. Бөек шагыйрь Габдулла Тукайның әсәрләрендә ничә буын үскәндер. Аның тормыш юлы һәм иҗаты белән балалар кече яшьтән үк таныша башлый. Балалар бакчаларында әлеге юнәлештә төрле проектларда эшли. Безнең бакчабызда Бөек Тукайыбызның иҗатына зур игътибар бирелә. 2017 елдан алып Тукай безнең күңелләрдә проектын тормышка ашырабыз. Әлеге проект Габдулла Тукайның иҗат мирасына ачкыч. Күрүегезчә, бүген бакчабызда Габдулла Тукай көне булды. Әлеге бәйрәмгә балалар да, без дә бик тырышып әзерләндек. Шарага кунак кызы Суанасы да килгән иде. Ул балаларга төрле уеннар уйнатты. Балалар да бәйрәмгә бик җаваплы әзерләнгән. Тәрбияләнүчеләр Гали белән Кәҗә, бала белән күбәләк әсәрләрен сәхнәләштереп күрсәтте. Балалар әзерләгән җыр, бию, нәфис сүз бәйрәмне тагын да бизәде. Чара ахырында балалар белән тәрбиячеләр татарларның гимнына әверелгән туган телне башкарды. Бүген бездә Габдулла Тукайның бәйрәме. Без Габдулла Тукайның әкиятләрен яратабыз. Бөек шагыйрьнең берсеннән-берсе мәгънәле шигырьләрен балалар да яратып укысын иде. Кайда гына барсак та, нинди генә илдә булсак та, Тукай исемен онытмаска кирәк. Рамилә Сәләмова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. Муслим районының Муслим авылында 3 мәчет эшли. Районда барлыгы 33 мәчет бар. Тиздән тагын бер мәчет ачылачак. Ураза гаете көнне әлеге мәчеттә истәлекле чара, ой кую тантанасы булды. Район үзәгендәге 4-нче мәчет кооператив урамында төзелә. Мәчет урыны очраклы сайланмаган, биредә элек мәдрәсә эшләгән. Мәчеткә 2021 елның көзендә нигез салынды. Төзелеш ул вакытта Муслим районы башлыгы булган Рамил Муллин инициативасы белән башланды. Әле яңгырлы көн иде ул. Җыелып менә шунда эшне башлаганда куркып та торганбыздыр. Кайчан салырбыз микән? Может, 1 ел эчендә салырбыз дигәнлек. Ә менә 1 ел эчендә Аллаһ рәхмәтеннән шушы күркәм бина барлыкка килде. Бик күп авылдашларыбыз, райондашларыбыз үз өлешләрен кертте. Бүгенге район башлыгы Альберт Хоробичка рәхмәт әйтәсем килә. Нинди генә мөрәҗәгать белән чыксак та, һәр вакытта инде хуплап үз ярдәменнән калдырмый. Узган җомгада яңа мәчеткә ой кую тантанасы булды. Ураза гаетендә Аллаһ йортына ой кую нур өстенә нур ди тантанада катнашучылар. Әлеге чарада Муслим районы башлыгы Альберт Хуҗин да катнашты. Җыйнак кына шундый матур гына гаилә мәчете сыман була инде. Анда 50-60 кеше генә сыя торган. Шуңа да карамастан аның эченә менә кирип карасагыз, ул бик матур. Тулаем ул иганәчләр ярдәме белән төзелде. Мин инде хәзрәт белән элемтәдә торабыз һәр вакыт. Инде кемдер 20 мең, кемдер 2 мең, кемдер 500 сум ничек кенә булса да менә шулай тамчыдан җыела бит инде лайма бик шулай иттереп менә инде сафка бастырылды. Мәчет хәйриячеләр һәм халык ярдәме белән төзелә. Аллаһ йорты төзелешенә ярдәм итүчеләргә рәхмәт әйткәннән соң тәкъбир әйтеп манарага ой куелды. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر. Безнең кооператив урамының ахыргы Муслимның бер ягы дип әйтергә кирәк. Актаныш азнакы ягыннан керә торган безнең ягыбыз. Һәм бу якта безнең халык шулай ук мәчеткә мохтаҗ. Калган мәчетләрнең безнең яраграк, һәм менә шушы җирдә дә инде без менә 50-60 кешелек сыерлык иттереп мәчетне төзергә ниятләдек Аллаһның рәхмәте белән. Теге әбиләргә дә, бабайларга да һәм ошбу кешегә дә якынрак булсын өчен һәм шул ук вакытта юлчы мәчеттә булып торачак ул. Мәчет төзелеше төгәлләнү алдында эчке бизәү эшләре генә калып килә. Моннан тыш территорияны төзекләндерәсе койма тотасы бар. Корбан гаетенә мәчетне ачу планлаштырыла. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. Узган атнада мусульманнар Ураза гаетен бәйрәм итте. Аның 2нче көнендә дә матур бәйрәм чарасы оештырылды. Махсус балалар өчен оештырылган бәйрәмдә безнең иҗат төркеме дә катнашты.
Елда уздырылучы Гаит бәйрәме бу елны һава шартлары бозылу сәбәпле яшьлек спорт комплексы залында үткәрелде. Район имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сунгатуллин барчасын Ураза гаете белән котлады. Балаларның бәйрәм итүен карарга район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бадретдинова да килде. Аллаһның рәхмәте белән беренче тапкыр әле шундый зур күләмдә спорт комплексының эчендә үткәрәбез. Инде яңгыр яву сәбәпле Аллаһ Тәгалә барчаларыбызны менә шушында бер бинага җыйды. Әмма шуңа да карамастан Аллаһ Тәгалә шу яңгырларны хәерле кылсын, бәрәкәтле кылсын. Барчаларыбызга да шушы бәйрәмнәребезне матур итеп, гаиләләр белән, балаларыбыз белән бергәләшеп уздырырга Аллаһ Тәгалә насыйп эйләсә иде. Бу көнне балаларның шатлык куанычына шик булмады. Үткәрелгән чарага 300дән артык сабый җыелган иде. Алар өчен дин һәм шәригать буенча төрле мәсьәләләрне күтәргән мавыктыргыч уеннар оештырылды. Бүген инде тагы бер кат бер-беребезгә очрашып, күрешеп, бер-беребезгә матур теләкләр әйтешеп, менә шундый бик матур чара үткәрелә. Һәр кемнең үзенең күңеленә хуш килгән шөгыль белән бүген бәйрәмдә инде үзенең гаиләсе белән ял итәләр. Бүген шул хәтле күп балалар килгәннәр, ата-аналар белән, гаиләләре белән сөенәләр балаларга, бүләкләр тараталар, уеннарда катнашалар. Әлхәмдүлилләh, менә шушындый бәйрәмнәребез күбрәк булсын, елда шулай оештыручыларга Аллаһның рәхмәте яусын. Бәйрәмнән бер генә бала да бүләксез кайтып китмәде. Бәгазь уку конкурсы, капчыкта сикерү, аркан тарту, әйбер кисү, шүлмәк вату һәм башка бик күп уеннар матур чараның бизәге булды. Уеннар оештырылды. Менә хәзер минем кызым уйный, рәсемнәр ясый, поделкалар ясый. Шуңа күрә ул андый поделкаларны ярата. Фаида әзерләнгән чәй табыны артында һәркемгә җылы чәй һәм төрле тәм-томнар тәкъдим ителде. Бәйрәм ахырында шәкерт абыйлары балаларга бәйрәм бүләге итеп җимеш һәм ныгыт борчагы кушып пешерелгән пылау өләште. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бу атна вакыйгаларга бай булды, ләкин киләсе очрашу бәйрәм йөзеннән түгел иде. 26 апрель фаҗигасын искә алу, кайгы һәм хәтер көне уңайыннан Чернобыль афәтендә катнашучылар белән очрашу узды. Бүген районыбызда 6 Чернобыльчы гомер итә. Әлеге очрашуга алар арасыннан Рәшит Әбиев һәм Райхан Әлмөхәммәтов килде. Ветераннар бу һәлакәтне ликвидацияләүгә чакырылгач кичергән хисләре белән уртаклашты. Гадәттә бу көнне Чернобыльчылар вафат булган хезмәттәшләрен искә ала. Алар бергәләшеп батырларның каберләренә зиярат кыла, кызыл канафер чәчәкләре сала. Киләчәктә күкләребез имин булсын, мондый фаҗигалар кабатланмасын иде. Диспансерлаштыру профилактик чаралар комплексы ул планлы медицина тикшерү һәм өстәмә тикшерүне күздә тота. Булар кешенең гомуми сәламәтлеген бәяләү һәм башлангыч чорында авыруны ачыклау һәм профилактикалау максатыннан үткәрелә. Диспансерлаштыру тәртибе турында Наилә Салахова тулырак сөйләр. Россиядә диспансерлаштыру программасы 10 ел элек башланды. Мәҗбүри медицина иминиятләштерү нигезендә бу процедура бушка үткәрелә. Программа кысаларында 18-39 яшь арасындагы гражданнар 3 елга бер тапкыр, 40 яшьтән узганнар ел саен белгечләргә күренергә тиеш. Безнең районда диспансеризация бүгенге көндә бик актив рәвештә алып барыла. Безнең участок табибларыбыз һәм шәфкать туташларыбыз үз эшләренә бик җаваплы карап, үз эшләрен бик төгәл эшлиләр. Ашказан эшчәнлекләрен тикшерәбез, маммография үткәрәбез, смотровой кабинетларга кертәбез, анализларын, бөтен төрле анализларны алабыз. Үпкә, йөрәкне тикшерү керә. 2 елга бер тапкыр 40 яшьтән узган хатын-кызлар маммография узалар. Үз сәламәтлекләренә битараф булмаганнар мондый мөмкинлектән теләп файдаланалар. Безнең инде үз сәламәтлекләренә битараф булмаган хатын-кызларыбыз бик теләп киләләр. Безнең план бу елга 1425 иде, бүгенге көндә 1052 хатын-кызыбыз үтте. Һәм шуларның инде уже 600дән артыгы маммография результатлары аписация ителде дә, и 2 хатын-кызыбызда үзгәреш кайтты. Мин авылдан килеп йөрим 20 километрдан. Килеп шунда бер тикшеренеп китү кирәк. Һәр безнең яшьтә бара, яшь түгел, яшь булгач, яшь барган саен һаман да аның тирәдә чыгып тора, бер килеп тикшеренү. Мәҗбүри төбрә бер үзен килеп тикшеренү икенче бер. Сәламәтлек үзебез өчен кирәк. Хатын-кыз яман шиш авыруларын алдан ачыклау мөмкинлеге бирә торган анализларны үз вакытында елга бер тапкыр тапшыру мәҗбүри. Үз сәламәтлекләрен кайгыртучы хатын-кызларыбыз елга бер тапкыр обязательно медосмотр, диспансеризация үтәргә тиеш. Булган үзгәрешләрне без инде учетка алып, киләчәктә аларны күзәтеп торабыз.
Bilgiçlerini күп райондашларыбызның үз сәламәтлекләренә ваемсыз булулары боршый. Анализ әзер булганнан соң килеп кызыксынмаучылар чакырып та медицина тикшерү узудан баш тартучылар күп. Онкологик авыруларның елдан-ел яшәруен һәм күбәюен онытмаска иде. Һәр кешегә үзенең сәламәтлеге үзенә кирәк. Әгәр дә син сәламәт буласың икән, кәеф тә күтәрелә, эшләргә дә сәләтләр арта. Шуңа күрә безнең диспансеризация программасы эшләп килгәндә мин һәрбер кешене диспансеризация үтәргә чакырам. Авыру азганнан соң хастахана юлын таптау беренчедән бик кыйбатка төшә. Икенчедән файдасы без өметләнгәнчә булыр микән? Бер көн вакытыбызны диспансерлаштыруга багышласак, ел буена тыныч күңел белән яшәрбез. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Абдулла Тукай исемендәге Муслим уртагы гомуми белем бирү мәктәбе базасында тагын бер чара үтте. Эмин Көпшек 2023 Республика яшь юл хәрәкәте инспекторлары конкурсының муниципаль этабында укучылар бик теләп катнашты. Конкурс Мөслимдә быел 14-нче тапкыр үткәрелде. Анда Мөслим район мәктәпләреннән 17 команда катнашты. Командалар үз белемнәрен, ПДД белгечләре, беренче медицина ярдәме күрсәтү, тормыш иминлеге нигезләре, велосипедны фигуралы йөртү, агитбригадалар конкурсына тикшерде. Юл иминлеге проблемасы ул команда актуаль булып кала бирә инде. Без бүген менә Мөслимдә Эмин Көпшек конкурсын үткәрергә җыелдык. Районның барлык мәктәпләренең иң яхшы кагыйдә белгечләр, иң яхшы велосипед йөртүчеләр, иң яхшы беренче ярдәм күрсәтүче укучылар җыелды. Эмин Көпшек конкурсы районыбызда ел саен үткәрелеп килә. Бу конкурста елдан-ел катнашучы командаларның саны артып бара. Аллаһка шөкер. Балалар бу конкурста үзләренең белемнәрен тикшерәләр. Балалар арасында юл транспорт травматизмын кисәтү һәм мәктәпләрдә яшь юл хәрәкәте инспекторлары отрядларының эшчәнлеген активлаштыру максатында үткәрелүче бәйге быел ЮИТның 50 еллыгына багышлап оештырылган иде. Укучылар игътибарлы, мөстәкыйль булуларында бәйгегә иҗади якын килеп әзерләнүләрендә күрсәтте. Biz инде ничәнче ел хәзер елда шушы конкурска киләбез. Моңа кадәр инде урыннар алып килдек. Быел да сынатмаска балалар белән инде алдан ук әзерләнә башлыйбыз. Без юл кагыйдәләрен беләбез. Кайчан светофорда яшел төс, пешеходный переходны, велосипедны кулга тотып. Бәйге нәтиҗәләре буенча беренче урында Мөслим лицее, күп еллар дәвамында беренче урынны алып килгән Мөслим урта мәктәбе командасы икенче урында калды. Өченче урында Түбән Табын төп мәктәбе. Дүртенче урында Олы Чакмак төп мәктәбе, Мөслим гимназиясе бишенче урында. Республика ярышында районданын лицей командасы яклаячак. Бәйге Түбән Камада үтәр дип көтелә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Муслимдә мәдәни чаралар еш була. Концерт спектакльләрендә көтеп ала халык. Шулай да иң көтеп алганы авыл үзешчәннәре концертыдыр мөгаен. Авыл җирлекләренең смотр концертында зал һәрвакыт тулы була. Бер ай дәвамында район мәдәният йортында авыл җирлекләре сәхнә тотты. Башка еллардан аермалы буларак быел бер көнне 2 авыл җирлеге чыгыш ясады. Һәр җирлекнең дә сәгать ярымлы концерт әзерләргә мөмкинлеге булмаска мөмкин. Конкурсны оештыручылар шулай дип аңлатты. 18 авыл җирлеге 9 көн дәвамында үзләренең җирлекләренең иң талантлы, иң сәләтле үзешчәннәре белән мактандылар, аларны сәхнәгә күтәрделәр. Конкурс дәвамында 400дән артык үзешчән чыгышын карадык. 3 ел паузадан соң быелны без шундый әзерлекле, мотор күмәк номерлар күрдек. Без бүген сөенче алу йоласын күрсәтәбез. Бу йоланы без Түбәрәк уен журналынан таптык та, бик ошады. Күләмендә түгел, эченә күбәйер сыйдырады. Шуңа текст яздым да, авылдашлар белән җыелышып, шуны безнең концертыбызда күрсәтергә булды. Милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елы уңаеннан җирлеккә хас йолаларны күрсәтү бурычы да йөкләнгән иде. Авыл җирлекләре сөенче алу, өй юу, кыз зату йолаларын күрсәтте. Күмәк биюләр, күмәк җырлар күп булды. Авылдашларыма бик зур рәхмәт. Алар бик нык тырыштылар. Без эштән соң аларның семьялары бар, гаиләләре бар, эшләре бар. Маллары бар, һәрберсен ташлап, көндә сайын репетицияларга йөреп, бик нык әзерләнеп, шушлай матур чыгыш ясый алуыбызга без бик шат. Смотр концертлары инде безне элеклектән берләштереп, бергә җыеп, авыл халкын сәхнәгә мендергән концертлар. Менә безнең Шишмә фольклор ансамблебез бик күптән эшләп килә. Шушы апаларыбыз безнең барлык милли биюләребезне, милли җырларыбызны сәхнәгә мендерәләр, яшьләргә тапшыралар. Район башлыгы Альберт Хуҗин үзешчәннәргә соклануын белдерде һәм рәхмәтен җиткерде. Мөслимнең аның бит табигаты да бик матур. Бөтенләй бер гармоничный, шунысыман биючеләр дә бик матур
жыршылар да һәм төрле бөтен нәрсә генә куймадыгыз, әртәгән нәрсә белән генә чыкмадыгыз, бөтенегез дә искиткеч матур булды. Барыгызга да менә шул безгә шундый зур матур бәйрәм бүләк иткән өчен башны иябез. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт батырлык алып сәхнәгә чыкканыгыз өчен. Безне сөендергәнлегегез өчен. Смотр конкурс нәтиҗәләре буенча Үрәзмәт авыл җирлеге 3нче урынны алды, Тойгилде 2нче, Мәлләтамак авыл җирлеге 1нче урынга лаек булды. Әлеге җирлекләр 15, 20 һәм 25 мең сумлык сертификатлар белән бүләкләнде. Уңышлы чыгыш ясаган Иске Карамалы, Баланлы, Михайловка һәм Крашуран авыл җирлекләренә 10 мең сумлык сертификатлар тапшырылды. Римма Авзалова, Динар Туратдинов, Мөслим телевидениесе. 2023 ел Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Шул уңайдан 27 апрель көнне Зифа Басырова исемендәге мәдәният йортында янәдән чигү буенча мастер-класс үтте. Районыбыз халкының рухи үсешендә җирлегебез фермеры Ирек Хамадишинның хезмәте зур. Чыгышында ул яңа конкурска старт бирде. Конкурс авторының сүзе буенча бәйге мөслим стилен булдыру өчен оештырыла. Җирлегебезнең үстисләре дә билгеләнгән. Зәңгәр һәм бирүзә төсе. Иң мөһиме кулланылган орнаментларда каз рәсеме булырга тиеш дип билгеләнде. Чарага халыкара педагог рәссамнар берлеге әгъзасы Камыс сәнгать һәм дизайн институты проректоры Лема Букина килде. Татарстан Республикасы рәссамнар берлеге әгъзасы декоратив кулланма сәнгать остасы Хания Гараева да чыгыш ясады. Мастер-класста алар хатын-кызларга чигүдә материал, төс, орнаментларны куллану серләре белән бүлеште. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мин Рамилә Сәләмова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.